Сәлем дуслар, инде аңлағансыздыр, біз поликлиникада. Біз бүгін танышабыз Шәфқат Туташы һөнәре белән. Шәфқат Туташы монда һәр кабинетта. Тагын, Шәфқат Туташы ул медсестра була. Булды, хәзер тырсаң да ярый. Бик зур рәхмәт. Поликлиникада Шәфқат Туташы бик күп төрле эш башкара. Балаларга прививка ясаучы, кан агучы, табибларның әйткән һәр сүзләрен истә тотып, барсын да бердәм базага кертеп, авырчыларга рецепт, справка юнәлтүче дә шул. Әлфия апа, Шәфқат Туташы һөнәре белән таныштым да шаккаттым. Шәфқат Туташы бик күп нәрсә эшли. Бу әйберләргә кая өйрәтәләр? Шуннан да Султан, Шәфқат Туташы бик күп эшләрне эшли белә. Иң беренче очракта без бу белемнәрне медицина көллиятендә алабыз. Аннан соң инде һәр 5 ел сайын без махсус курсларда укып үзебезнең тәҗрибәбезне арттырабыз. Моннан тыш эш дәверендә яңа программалар барлыкка килгән сайын эштә без яңа алымнарга өйрәнәбез. Сез инде бик күп еллар эшлисез. Бу һөнәрдә нинди иң авыр период? Султан, балалар поликлиникасында эшләгәнгә безнең эшебезнең үзенчәлекләре бик күп. Безгә яңа туган балалар килгәч, балалар бит үзләре сөйли алмыйлар, үзләренең хәлләрен аңлата алмыйлар. Шуңа күрә без балаларны күреп, аларны аңларга тиешбез. Шул ук вакытта әти-әниләре белән сөйләшергә тиешбез. Кичкенә балалар табибка күренергә килгәч, алар табибтан куркып, күп вакытта елыйлар, борчылалар. Шуны күреп әти-әниләре дәгән борчыла башлый. Шәфқат Туташының эше ул шушы документларны гына язып, кагазьләрне генә тутырып утыру түгел. Мондый очракта баланы тынычландыру, әти-әнигә аңлату. Ни өчен бу һөнәрне сайладыгыз? Султан, кичкенә вакыттан миңа бик кызыклы иде медицина өлкәсендә өйрәнергә, карарга. Мин бик күп китаплар укый идем. Шулай ук кичкенә вакытта җәнлекләрнең ничек яшәгәннәре, ничек йөргәннәре, аларның ичке органнары миңа бик кызык иде. Шуңа күрә кичкенә вакытта хәтта була иде шундый вакытлар, үлгән тышканнарны табып, мин аларның эшләрен кисеп карый идем, нәрсә бар микән анда дип. Бу бик кызыклы иде. Шулай ук авылда, мин авылда үскән бала, медпункт бар иде, кичкенә генә бер медпункт. Менә шушы медпунктка кергәч, анда шушы төрле даруларның исләре миңа бик ошый. Анда килгән авыл халкы әбиләр уколларга йөриләр иде, аларның бәйлиләр иде, аларга киңәшләр бирәләр иде. Бу миңа бик кызык иде, шуңа күрә мин ул медпунктка бик еш килә идем. Шуннан соң мин 11 классны бетергәч, үземнең хыялымны чынга аштырырга уйладым һәм медицина көллиятенә укырга кирдем. Буларның барысы дагын миңа бик ошый. Мин үземнең эшемне бик яратам һәм горурланам. Мин шушында Шәфқат Туташы булып эшләвем белән. Сез һәр вакыт табиблар янында. Алар сездән башка эшли алмыйдыр? Әйе, Султан, бу бик дөрес. Без врачларның уң куллары. Шулаймы, Җифаиловна? Әйе, чыннан да. Бер генә табибны да Шәфқат Туташыннан башка күз алдына китереп булмый. Чөнки Шәфқат Туташы ул эш дәверендә табибның уң кулы, иң төп киңәшчесе һәм ярдәмчесе. Алар икесе бергә бер бөтен кешеләр, бер-берсен тулыландырып торалар. Поликлиникада Шәфқат Туташы шул кадәр күп вазифа башкара дип уйламаган идем. Нинди генә йомыш төшсә дә, монда килүчеләр шуңа мөрәҗәгать итә. Бу һөнәр ияләренә бик сабыр һәм җаваплы булырга кирәк. Хәзергә җитеп тора. Тагын нинди һөнәрләр турында беләсегез килә? Языгыз, төшерербез.